Мин Yummy Music'ni бик яратам. Нинди планда айдан минем Yummy Music'ni гына тыңлый. Бигрәк тә сәләттән соң, менә ул музыка бездә имме, нәрсә әйтәсем килә, менә бу Илгиз Шәһрәзиевләр, Малсилар Илгиз Шәйхрәзиевлар, алар менә хәзерге заман балаларын татар җырларына тартып китерүчеләр диясем килә. Бу яңа буын. Ә үзең нәрсә тыңлыйсың менә Ямирада? Yummy миңа шулай ук ошый. Миңа ошый, мин үземнең ниләремдә дә куям теге яңа бер исламның теге трекларын. Мин исламга язам гел личкасына. Ислам бармы яңа әйберләр? Бармы яңа әйберләр? Мин аларны ни өчен әйтәм? Без ислам белән эшлибез дә бергә. Проектларга мин аның менә музыкаларын алырга тырышам, яңартылган. Ислам әйтәм, менә моны алып куябыз, менә моны интроларга алырга тырышам. Хәтта эстрад концертларына да мүкләнмәсен өчен безнең эстрадыбыз. Мин менә моны дозированно гына, чөнки халыкка әкрен генә кертергә кирәк, дозированно кертеп тәкъдим итәргә тырышам. Үземнең проектларым ашада. Кайнатма.